Бүгін 15 февраль күні Татар дүниясы Муса Жәлел туған күнін белгіләп өтә. Біз де ескерме түгіл, эфирда таяуны нұқтасы тапшыру. Исәнімсіз. Хәлі кеш мұхтарам қонақлар, алда ұңыраған фикірге қарашығызны темел арышыда жеткере аласыз, яшілге басып келіш өгізіні, қызылға басып келіш мәуігізіні, ақ бетарафлық нейтралитет белгісі. Татар халқының бұйық ұлы, герой шағыр Муса Жәлел, Муса Мұстафа ұлы Жәлелов 1906 жылының 15 февралінде Әлікігі Оренбург губернісі Мұстафа ұлында крестьян ғайласында 6 бала болып дүнияға келі. Мына Искендер әфенді, тұрмыш елі тұрында сөйлегенде нәрсені ескертіп ұзар едігіз? Біз бүгін тапшыру дауымында Муса Жәлел тұрында сөйлешеміз. Мына тұрмыш елі дегенде нәрсені ескертір едігіз өзіңіз? Мен мында шусына ықтибар етер едім. 1906 жылда туған баланың язмышы ниндейрек болырға мүмкін деп, әйеме? Чөнки мен мында енді бигрәк тә тарихшы боларақ қарым бұшырға, әйеме? Чөнки 6-нчы елда без әйтәбез, мәсәлән, 20-нче йөз башында татар халкы ниндидер яңарыш кичерә, ниндидер зур-зур үзгәрешләр аның тормышында күзәтелә, революцион вакыйгалар бит инде, анысын искәшергә кирәк, бөтен дөнья шәлпәрәмә килә, яңа тормыш барлыкка килә. Менә шушы гаҗәеп катлаулы, каршылыклы чорда формалашу, ир кешенең формалашуы, иҗатчының формалашуы, үзе бер шул хәтле кызык бер һәм өйрәнергә лаеклы бер мәсьәлә, әйме? Һәм әлбәттә менә искә төшерик, Муса Жәлел 17-нче елда 11 яшьлек яш үсмер. Демәк, революцион вакыйгалар башланган вакытта, социалистик тормыш төзелә башлаган вакытта, әле ул әле чын мәгънәдә формалашып җитмәгән. Һәм демәк, аның төп формалашуы 20-нче елларга карый. Демәк, ул менә шушы яңа чорның бер җимеше. Шушы яңа шартларга, яңа шартларда формалашкан шәхес, иҗатчы. Без бит беләбез инде ул 20-нче еллар башында татар әдәбият нинди гаҗәеп зур үзгәрешләр кичергән, нинди яңа шәхесләр килеп кергән безнең татар әдәбиятына, нинди яңа ысуллар, нинди бөтенләй яңа-яңа күренешләр. Бу инде бары тик шигърияткә карый торган нәрсә түгел, сәяси тормышка да карыйбыз, Татарстан Республикасының барлыкка килгәндә искәртәбез. Шуңа күрә мин менә Муса Жәлелнең туын һәм шәхес булак формалашуын бәйләсәм, әлбәттә менә шушы тарихи вакыйгаларга күз салырмын бигрәк тә. Теге бары тик аның менә шушы елда туган, шушында туган, шунда укыган дигән нәрсәне бик күп кеше болай да белә, әйме? Ләкин менә шул тарихи фон дип әйтәбез без, әйме? Тарихи ниндидер вазгыят. Менә безне карап утыручылар арасында яшь буын вәкилләрдә җитәрлек бит. Менә күпләр өчен әлбәттә Муса Жәлел ул дигәч иң беренче күз алдына нәрсә килә? Безнең һәйкәл, әлбәттә ул шундый безнең батыр, баһадир, шагыйр без дип әйтәгез әле. Менә аны кеше дәрәҗәсенә җиткереп, менә һәйкәлдән аның портретын әзрәк тасвирлап китсәгез иде. Ханафи, менә ниндирәк кеше, нинди хулкы, ниндирәк булган? Искәндәр әфәнде шулай тарихи яссылыкта бик матур итеп тасвирлап бирдегез. Әлбәттә, тарих кына түгел, монда гаилә, аның мәктәптә укуы, мәдрәсәдә укуы, үзен шушы җәмгыятькә әзерләве, ул бит инде 13 яшендә комсомол сафына кергән Жәлел, ул 20 яшендә партия сафына кергән Муса Жәлел, иң мөһиме гаилә тәрбиясе. Аның әнисе Рәхим апа дип әйтик, ауылда шундый танылган җырчы, әкиятләр, мәзәкләр сөйләүче булган һәм әлбәттә Муса Жәлел аны тыңлап үскән. Әле аның беренче укытучысы Гыйлмия әбисе дип әйтелә. Гыйлмия әбисе бигрәк тә фольклорны, халык аваз иҗатын, әкиятләрне белгән һәм Жәлел аларны кичкенәдән тыңлап үскән. 6 яшендә мәктәпкә кергәч, онда ул тырыш, яхшы укучы булган, менә шул вакытларда ул шигырь яза башлаган, биткәй кыз кебек, кос канаты кебек пьесалар язган. Һәм шул пьесаларда ул үзе дә катнашып уйнаган. Аннан кичкенәдән ул мандолинада уйнарга өйрәнгән, рәсем ясарга бик яраткан, биергә яраткан. Шушындай татар малайларына, татар егетләренә хас булган матур сыйфатларды Жәлел үзендә кичкенә яшьтән үк тәрбияләгән. Әнәфи әфәнде, сезне тыңлап, бик узаклап тыңлап булашыннан да, аның турында сөйләгәндә дә, аның портретын һәр кеше үзенчә күрә. Нурфия ханым, без менә нинди Мусаны без белмибез, кайсы якларын белеп бетермибез. Аның бит бар киң җәмәгатьчелек белә торган яклары, белеп бетерми торган яклары һәм белергә тиешле яклары. Муса Жәлел, монда әйтелгәнне кабаттан кабатлап кына китәм. Муса Жәлел үз шагыйре. Муса Жәлел 13 яшендә
шигыр яза. Һәм көрәшеп үлүне үзенең зур бәхете дип саный. 13 яшында язылган иң беренче басылган шигырьләрендә. Һәм үзенең менә бу шигырына гомер буе турылыклы кала. Күрәсең, ул үзенең холкы белән үз идеалларына турылыклы кеше булган. Һәм шуңа даими төстә барган. Икенчедән, Муса Җәлилне без эзләнүчән холыклы кеше буларак беләбез, һәм уларның иҗатында да чагылыш таба. Өченчедән, ул һәрвакыт яңалыкка омтылган. Дүртенчедән, без Муса Җәлилне оптимист кеше буларак беләбез. Хәтта менә Искәндәр Язович күбрәк тә белә инде ул хакта. Хәтта үлем көткәндә дә ул оптимист булып кала алган. Беләсезме, ул аннары менә безнең халык өчен бик хас булмаган шахмат уенын бик яраткан. Аттырган вакытта үзен үзе грокмейстер дип яки грошмейстер дип атаган. Атарга мөмкинлек булган вакытта сабый баладай сөенгән. Аннан инде тагы истеп шуны да әйтәсе килә. Йөзгә хәтле яшәргә телим дип кабатлаган ул. Гомеренең шуның хәтле кыска буласын сизгәндерме белмим. Ләкин менә булган кыенлыклардан Әминә апаның истәлекләрендә бик күренә ул. Бер вакыт аңа салкын тия. Ул бөтенләй аяксыз кала. Һәм озак кына фасилдә ята. Хәтта шул вакытта да ул менә мин торырмын, йөзгә хәтле яшәрмен дип яш кабатлаган. Менә инде бүгенге 2018 елга әйләнеп кайтсак, менә 15 февраль көне нинди чаралар уздырыла? Бүген ничек зурлыйбыз шушы көндә, аның туган көндә Муса Җәлилне? Беләсезме, инде юбилейлар белән генә, туган көннәр белән генә бу шәхесне зурлау дөрес булмас дип уйлыйм мин. Без бу исемне һәр вакыт күңелебездә йөртергә тиешбез, һәм бу шәхескә багышланган әдәби әсәрләр һәр вакыт укучыларыбызга барып җитәргә тиеш. Аның турында язылган пьесалар безнең сәхнәләребездә куелырга тиеш, һәм опера балет театрында да Җәлил операсы яңгырарга тиеш. Ә инде 15 февральгә килгәндә традицион рәвештә Милли музей, республикабызның милли музейында төп нөсха көне үткәрелә. Шагыйрьнең тоткынлыкта язылган шигырьләренең төп нөсхасы милли музейбезнең фондына 1966 елны тапшырылалар 16 мартта, һәм шуннан бирле алар фондта сакланалар. Германияда ничек зурлыйлар икән аны? Әйдәгез әле видеоязманы карыйк, аннары дәвам итербез. На этой неделе в школе имени Милдред Харнек Берлиндә каршылык күрсәтү хәрәкәте герое Милдред Харнек исемен йөртүче мәктәп бар. Ул 11 батыр татар егетләре кебек Плёцен зөтермәсендә язалап үтерелгән. Бу атнада әлеге мәктәптә антифашистлар көненә багышланган чаралар үткәрелә. Мәктәп укучылары фашизмга каршылык күрсәтү хәрәкәте алып барган батырларны искә алып, мемориалларга һәм музейларга экскурсия барачак. Ел саен үткәрелүче концертта укучыларыбыз Муса Җәлилнең шигырьләрен рус һәм алман телләрендә сөйләячәк. Менә әлбәттә һәрбер мәктәптә, авылларда, районнарда да әлбәттә бу көнне бәйрәм итәләр. Ринат абыйчы, уйлыйсыз, җитәрлек зурлыйбызмы шушындый герой шагыйребезне? Бәя калса җитәрлек түгел дип уйлыйм мин, чөнки Муса Җәлил бит ул шулкадәр зур шәхес ки, анда бит шагыйрьләр, шунда шагыйр фурандабиклар бер җирдә дә юк дисәм, бер фучик бар инде бит инде чиксаки. Ә булай итеп бит ул анда шагыйрьләр юк. Ә бит аның шигырьләрен әгәр дә укысаң, менә шул мәбит дәфтәрен ул бит гаҗәеп, ирексездән аны яратып гына түгел, аны хөрмәт итә башлыйсың. Менә шуңа күрә мен калса менә пьесалар аз, аның турында хәзер менә пьесалар кирәктер дип уйлыйм. Менә Туфанның моңлы бер җыры ул Бигзак бездә барды, хәзер кызганычка каршы бармый инде. Менә ул андый пьесалар кирәктер дип уйлыйм. Яш буынга җиткерер өчен аны хәтта менә шул сәхнәдән күрсәтү дә бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм мин. Чөнки аның шигырьләрен беләләр бит инде. Аны бөтен теге ничек дип әйтергә кирәк, бөтен Рәсәй халкы, теге татарлар гына түгел, урыслар да белә, тәрҗемәләрен дә беләләр алар. Ул бик шагыйр, әлбәттә. Әлбәттә бик җитәрлек түгел дип уйлыйм мин аны. Аны тагын да күтәрергә кирәк менә калса. Ни рәвешле күтәрергә була? Бүгенге заман, бүгенге буын яшьләре нәрсә эшләргә тиеш? Моның турында сөйләшүебезне рекламадан соң дәвам итәрбез.
Татарстан яңа ғасыр каналда таяну нұқтасы тапшыру. Біз дәуам итәбіз. Рекламаға кетер алдынан біз енді Муса Жәлел турында сөйлеше башлашаның портретін де тасвирладық. Енді бүгінгі күнде не дәрежеде көтеру турында нешік түрлі илләрде өзімізде нешік бәйрәмдер сөйлеше башладық. Ринат абай, мен сізге сұрауны бересі келе. Біздің опера һәм балет театры аның есімін йөртә, мектепләр аның есімін йөртә, урамнар бар біздің түрлі илләрде, түрлі жерлерде аның есімдегі урамнар бар. Бұғына жетерлікме? Тағын нешік келешек буынларға жеткір үшін біз аны нешік зұрлай алабыз? Нәрсе не дешілер жеті бітме? Сіздің фикірігіше. Муса Жәлел торында ойлағанда менім көз алдыма бірнеше проблема келіп баса. Біріншісі аның мен әр уақыт ойлаймын, мені ауылда туған, ол уақытта музык мәктәпләре дә булмаган, рәсем мәктәпләре дә булмаган. Шул кеше тора-бара Татарстанда татар халкының опера сәнгатенә нигез салучыларның берсенә әверелгән. Менә ничек булган ул? Мен шуның турында уйланам. Уйлый-уйлый шундый фикергә килдем биографиясын караганда. Ул бит 27-нче елда Мәскәү университетына укырга керә. Без шулай дип әйтәбез дә, ә кая укый? Аны бер кайчан да әйтмибез. Ул бит этнология факультетына укырга керә. Ә этнология факультетында бик күп нәрсәләргә өйрәтәләр. Фольклор өйрәтәләр, анда тарих өйрәтәләр, һәм башка әйберләр, әдәбият өйрәтәләр. Ул әнә университетта укыганда этнология, этнография, фольклор шуларны нык өйрәнеп, алтын чәчләрне өйрәнеп, башка әйберләрне өйрәнгәннән соң, әле шуның өстәвенә табигать тарафыннан бирелгән теге музыкаль таланты да булгач, ул әнә шушы иң беренче, иң шәп операларның либреттсын язган шагыйргә әверелгән. Мин алып карыйм аның либреттыларына әйбит. Беренче либретта һәм шаккаткыч камил дәрәҗәдә эшләнгән либреттылар. Җәлил турында пьесалар да бар. Җәлил турында роман да бар. Моның калынлык Шәйхиман Нур романнар һәм башка Әбсәләмов романнары. Фильм да бар. Әмма ләкин Җәлил турында чын мәгънәсендә бөтен халыкларны шаккатара торган фильм юк. Бүгенге көндә. Мен да дәвам итем әле бір фильм деген шей. Көптен түгіл күні, ол бір ғибратлы бір нәрсе деп әтірейін бір оқиға. Бір неше елік мені Муса Жәлелге бағышланған бір сценарий жіберділәр, рецензияға. Торықшы боларақ мен аңа рецензияларға тейшім. Хәм менің шешлерім үре тұрды ол сценарийін оқығаш. Міне, қазіргі замана көресің шындай тіге ғажайып, шындай қоршылықлы замана емі. Автор, кім екен айтмын мен деймі, Муса Жәлелден Джеймс Бонд ясаған. Емеш, ол махсус ниндидер бирим алып, коммунистлар партиясы тарафыннан махсус жиберілген Германияға, һәм аның түп мақсаты нацистлар партиясының алтын хазинесін алып қайту Советлар Союзына. Әм аланда нәрсәгін ай оғанда, ниндидер еш орынналар шорттата ол, Розенберг білен да соғыша оланда, шын тігі боевик қазіргі заман шешлен. Мен ғажапләндім, ничек инде Муса Жәлелден шундай кеше ясарга мөмкин, шундай герой ясарга мөмкин. Һәм менә мин тагын бер нәрсә әйтерим, рөхсәт итсәгез, Зәнирәем. Менә монда бер нәрсәдән шитләшергә кирәк һәм сакланырга кирәк. Муса Жәлелден бер ничек тә тиге икона ясарга ярмы русча әйтсәк инде, әйме? Ул кеше булган, ул шәхес булган. Һәм аның һичшиксез татар тарихында үзенең гаҗәеп дәрәҗәдә зур символик урыны бар. Ләкин шул вакытта аны теге батыр, аны каһарман итеп без таныйбыз. Шул вакытта без аның менә шушы аның каһарманлыгын балаларга сөйләп, мәсәлән, без шул вакытта сугышның вахшилеген, сугышның әшәкелеген, сугышның фаҗигасын да җиткерергә тиешбез. Чөнки Муса Җәлел бит ул үзе тормыш яклаган кеше, ул сугышка каршы торган кеше, сугышка каршы булган кеше. Менә без балаларны шушы якта да тәрбияләргә тиеш дип саныйм мин. Анысын да онытырга ярамый. Менә монда чыннан да без аны герой, шагыйр буларак беренче чиратта, әлбәттә совет чорында герой буларак кабул иттек. Бүгенге көндә ничек уйлыйсыз, Ханафи әфәнде, безнең хәзер ачыла башладым башка яклары, әти буларак әйтик. Менә башка яклары, һәм беренче чиратта сезнең өчен ул кем? Шагыйрмы, каһар Мені зұр ичатқа келуін Рентат әфәнішлай
зур ижатка килуының юлын әйтіп өтті. Менің дейті башадым, башланғыш, шешме башынғана, нешек башланғанадың шушы зур ижатка килуы. Біздің жер сәнғатын өстіруді, әдебиеті біздің өстіруді оның ескеткіш роли зур. Бірінші валисын язған, музыка сөздерін язған шоғы деп әлі Латып Хамидеке яза, ол шоңа шоның сөздерін яза, һәм бірінші валисын башлап жібере. Үшшырында Муса Жәлі шиғырлары шул қатар актуал, шул қатар жоңа сұлыш алып келе ки, оның шиғырларына музыка язмаған композиторлар әс қола, шул қатар оның шиғырлары жыр язарға жойлы бола. Дүрес, оның қайбір шиғырларына симфонияда язарға мүмкін болған, ләкен олар көп түгіл. Аналы шиғыр теориясында бігі оқшы білген, арызында білген, силлабикында білген, әне шушындай формада ижат етуі оның зур яңалық алып келе. Сіз әйттігіз, нинди әті болған ол, нинди ир кіші болған, мұндай зур шәхсілерді олай бүлгәліп, қорарға мүмкін түгіл. Түгілді бөлесі. Бүтінісі бірге ол бір шушындай зур шәхіске әуірлі. Бәлкі ол әті боларақ бір түрлі кіші болғандыр әйбет. Хожалықлы кіші боларақ ол башқа түрлі кіші болғандыр әйбет. Дұс боларақ ол тігінде ирақ болғандыр, мұнда ирақ болғандыр әйбет. Бүтінісі бірге тұпланып, Муса Жәлел деген дүния көлем белгілі шәхіске өрілген. Оны бір нәрсенде бөліп қарап болмай. Айрым фәнни қарап боладыр, әмі ләкен оның турында яңа әсәр барлыққа кетіргенде, олар көп мәдір дәрежеде оқмашып, оның түп, оның шын ижади шәхісін көрсетірге Біз сізін аңладық. Ринат абай, мұна сіз бетінде шушы Жәлел ролін башқарған актер. Мұна сіз әлігі ролға нешік әзірлендігіз? Мұна енді яңа аяқларын өзігіз үшін ашықтыңыз? Мұнда білесіз ме? Туфаның бұ әсәрі ол ұйландыра тұрған әсәр әзірек. Шынки ол әнесі біленді ұшыраштыра, қазіргі заман шағиры біленді ұшыраштыра. Аның фикірлері мұнар шул яқтанда бі күшілі әм қалық шуына оны етірген әйбір. Мұнар шуға көре Нешік деп айтайым, менің даның, меңа нелер шағырлар, бек көп язушылар, Ренат әфенді сенің ашақтығы шаған екен деп дейтелер де еш вақытта, бәлке шылай шынап та шаған болған мұндар енді. Қияфәт бүгін чайында еді, зұр бөлі түгел, ол бек шында енді тұқтағын әкші айбет. Ләкен ол театрда мұна еш кеткіш барды. Мұна ол пьесіні қойып қорадылар, қойарға тіләп қорадылар айбет. Ол бір қояда бар алмады мұна мұңды бір жүр. Ана қой алмадылар, шынки Марсель Хакимич аны шул қадар ұста етіп тауып қойды ки, ол Мәскеуден іштап құр ойналып, бүтін партия кішілері келіп қорадылар, ана ендер бір делегатлар келіп қорадылар, бек зор Мәскеуде бір шондай бізі гастрольге барғаш. Алар шақ қатып селәділер мұна бұл. Мұна бұл жер. Әйе. Анда әйткендер алар мұна татар халық жыры, нендейдер бір гимн кіпі гянғырады бұл спектакілді дейм. Шуға көрі, әлбәтті, бек қатлаулы образ. Мұнда мұна дұрыс әйтелер, аны бір яқылап қына көрсәді болмай. Әлбәтті, соғыш шырында әйтмей кетіп болмай, 1944 елін 25 августында 11 татар жазалап өтірілі. Идел Урал легионында қызметкен бұ әсірлер Алманияға қиянат еткен үшін хүкім етілі. Мұна нәрсе тұрында мұнда сөз бара, Искендер әфенді. Нүнде қиянат, нүнде легион. Бек зор бір қызықлы, һәм бик қаршылықлы, һәм бик зур фажиғалы сәхифе ол соғыш тарихында. Чөнки мұнда енді анық тұрда бик көп сөйлеп болар, мен мұнда қысқа бірнеше жүмлән білен шекленерге мәжбүр. Шынан да Алмания ол соғыш уақытында Советлар Союзына қаршы қойбір совет халықларын қойырға планлаштыра. Шынды бір мәкірлі план барлыққа келе. Бегірек те мұнда Алманияның үміті, мұна шушы түркі халықлар, мүсілман халықлары тарафына юнәлі. Һәм тұра бара 42-ші елда Идел Урал легионы һәм башқа көншіғыш легионары барлыққа келелі. Һәм алманнар аларыны планлаштыра инде соғышқа жіберергә. Һәм алар советларға қарсы, советлар сөзіне соғыштырға, имеш алар өздерінің милли азаттықлары үшін, милли дәулетшіліклері үшін күрешәләр. Демәк, Сталинға қарсы, коммунистларға қарсы, русларға қарсы деп әйме.
Һәм чыннан да берничә дистә шундый батальон төзелә, ул Уртазия халыкларыннан, Кавказ халыкларыннан, шул исәптән менә Идел Урал халыкларыннан да. Менә Муса Җәлилнең аның каһарманлыгы тагын бер нәрсә, менә шушы бер ягы белән бик кыйммәтле дип әйтер инде, чөнки ул менә шушы мәкерле планны тормышка ашыруда каршылык оештырган бер шундый бер батырлык. Менә татарлар бер яктан татарларны шушындай хыянат кылырга мөмкинчилек бирмиләр. Икенче яктан алар бит әле дөресенгә әйткәндә безнең үзебезнең Советлар Союзында калган татарларын да коткаралар, чөнки Сталиннең аның милли сәясәтендә бит үзенең яклары булган, менә кырым татарларын ниндидер хыянатларда гаепләп бит инде сөргенгә җибәрделәр. Һәм шундый хәзер шундый документлар ачыла, шундый тискәре караш Сталинда безнең Идел Урал татарларына да булган. Әгәр дә татарлар менә шундый хыянат кылып, мәсәлән, Идел Урал легионын җиткергә ирсәләр мен теге яктан, әйме? Безгә дә шундый фаҗигале, безне дә шундый фаҗигале язмыш көткән булыр ихтимал, әйме? Бу әлбәттә фаразлау гына, ләкин барыбер бу менә бу батырлыкның, каһарманлыкның тагын бер ягы да бар. Тагын бер ягы шулай. Инде шигырьләренә әйләнеп кайтсак, бүгенге көндә әле танылмаган, табылмаган шигырьләре күпме? Бында инде ничек дип әйтик икән соң, яхшы сорау бу, әйе. Ничек билгеләргә күпме дип әйтик? Әйе, 1946 елны Италиядә рус разведчигы Николай Михайлович Горшковка 9 дәфтәр тапшырылганлыгы мәгълүм. Шушы 9 дәфтәр үзәккә килеп җитәләр. Үзәккә килеп җиткәннән соң тиешле язмалар языла. Документлар бит инде алар бөтенесе дә языла баралар, каян кергән, хәтта кая чыкканлыгына хәтле мәгълүм бу дәфтәрләрнең. Алар СМЕРШ архивына чыгалар. Ләкин дәфтәрләр табылмаган, бүгенге көнгә хәтле. Шушы 9 арасында 2 дәфтәр Муса Җәлилнеке икәнлеге мәгълүм. 2016 елда миңа 8 шигырь алып килделәр Башкортстаннан. Резина белән Нурлин алып килде аны. Муса Җәлилгә нисбәт ителгән. Алар әгәр дә хак булса, Муса Җәлилнең Седелце төрмәсендә язылган шигырьләр дип нисбәт ителә. Ләкин ул 8 шигырь кулъязма вариантында ул латин графикасында язылган иде. Мин аны кириллицага күчердем. Әлбәттә, андый шигырьләр алар даими табыла. Бүгенге көндә әлеге шигырьләрне иҗат лабораториясе нигезендә яңадан тикшерү таләп ителә. Мәсәлән, мин бу 8 шигырьнең Муса Җәлилнеке икәнлегенә шикләнәм. Чөнки аның бөтен үзенчәлекләре Муса Җәлилнең Мабит дәфтәрләре тоткынлык чорында язылган шигырьләреннән нык аерыла. Ягъни Муса Җәлилгә нисбәт ителгән шигырьләр алар даими табыла, аларны иң беренчесе алар Муса Җәлилнекеме түгелме? Түгел ачыклау таләп ителә бу мөмкиндә. Ханафи әфәнде, менә киләчәк буынга да шушыны аның мирасын җиткерүдә һәм аның исемен, шәхесен киләчәк буында да белсеннәр өчен нәрсә таян нуктасы булырга тиеш сезнең фикерегезчә? Мин бер-ике сүз әйтергә тиешмен дә, әгәр дә шушылай Идел Уралга бәйләп әйттегез бит әле Сибиргә сөрүләр турында. Сталин инде приказга кул куйган була, әзерләнгән була. Бу турыда Рафаэль Мустафин язып чыкты. Әгәр дә Җәлил акланмаган булса, Җәлилчеләрнең шушы батырлыгы ачылмаган булса, безнең сөрүләр дә Кырым татарлары артыннан. Шуны әйтәсем килә. Икенчесе Седелце шигырьләре турында сөйләгәндә, сез безнең Мирас журналын беләсез, хәбәрдар, мин ул турыда язып чыктым. Аның 6 шигыры кайтуы һәм аны Абдулла Алишка нисбәт иттеләр. Анда бит Габбас Шәриф укытқан вакытта Абдулла Алиш шигырьләрендә китереп тапшырылды Татарстан язучылары берлегенә. Анда Алишның шигырьләре дә була. Шуңа күрә аны әлегә кадәр бәхәс булды, булар Алиш шигырьләреме, Җәлил шигырьләреме дип. Ихтибар иткән булсагыз, мин бу хакта безнең Мирас журналында язып чыктым һәм аларны исбатладым. Бер өлеше аның Абдулла Алишның үзенеке, икенчеләре Муса Җәлилнеке, ягъни хәтта бер исемдә булганнар да. Алар бер-берсенә ул шигырьләрне күчермәгәннәр. Һәр кайсы үз шигырен язган. Ә бүген таян нуктасы дип әйтердем мин. Муса Җәлил дөнья халкын сокландырган каһарман, легендар шагыйр бер яктан, икенче яктан ул безнең халкыбызның горурлыгы һәм йөз аклыгы. Менә шушы шушыны безнең халкыбызга җиткерергә кирәк. Бүгенге дөнья өчен дә Җәлил бүген дә актуаль ул. Аның
шушы фашизмга каршы күрәшә. Һәм шиксез безнең киләчәк буын вәкилләр өчен дә нәкъ шундый актуаль булып, нәкъ шулай ук алар өчен дә шушы бөтен мирасының кадерен белеп, һәм аларның да балаларының балаларына җиткерлек булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.